Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Николаевка районы Зур Ширклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Ягудина Гөлия Идрис кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны тормыш иптәше Фәрит Закарьевич, уллары Камил һәм Рөстәм, киленнәре Әлфия һәм Мәдинә, оныклары Ләйсән, Камила һәм Арыслан котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 1968 елның 25 ноябрендә Николаевка районы Зур Ширклей авылында якты дөньяга безнең якын кешебез аваз салган. Кечкенәдән үк тырыш һәм акыллы булып үсеп, үзенең балачак хыялын тормышка ашыра. Балалар яраткан күңеле аның укытучы булырга омтыла. Һөнәри белемен ул рус теле һәм әдәбияты укытучысы буларак үзләштерә. Бар гомерен балаларга аң белем һәм тәрбия бирүгә багышлый. Югары квалификацияле белгеч буларак, үз белеме һәм хезмәтенә карата олы мәхәббәт белән яну сәбәпле аны балалар да, әти-әниләр дә, хезмәттәшләре дә яратып хөрмәт итәләр. Күп төрле дәрәҗәдәге рәхмәт хатлары, почет грамоталары эшенең остасы булуын дәлилли. Ләкин никадәр генә ул үз эшен яратмасын, гомеренең олы бүләге һәм дәрәҗәсе дип ул үз гаиләсен саный. 33 ел бергә гомер кичерү дәверендә мин яраткан хатыным белән күп сулар кичтем дә утлар йоттык. Икәү бергә бар авырлыкларны да җиңә килеп, бүгенге матур көне безгә ирештек. Ике улыбызның ул газиз әнисе була белде. Аларга икесенә дә матур тәрбия бирүгә күп көч куйды. Бүген инде улларыбыз икесе дә үз гаиләләрен булдырып тормыш итәләр. Гаиләдә хатыным яраткан тормыш иптәше, газизәни, хөрмәт ителгән кайнана гына түгел, ә бик сөекле һәм назлы әбекәй дә була белә. Аның тәмле иттереп пешергән камыр ашларын оныклары үлеп яраталар. Һәр ял көннәрен әбиләре янына килеп рәхәтләнеп тынырга ашыгалар. Кадерле хатыным, сине туган көнең белән тәбрик итәм. Сиңа гомер юлының иң озынын, бәхетлесен, кайгысызын, матурын, шатлыкларның нурлысын, сәламәтлекнең иң ныгын телим. Гомере буе миңа тугрылыклы булып, түзеп, сабырлык күрсәтеп яшәгәнең өчен зур рәхмәт. Мин сине бик яратам, җаным. Хатынымның туган көне, сөеп, кышып аламын. Артларыннан киткән чакта гел күзәтеп каламын. Озак еллар яшәсәк тә, һаман яратам үзен. Бары уңай сыйфатларын күрә күңелем, күзем. Газиз шәшкәм, гомеремнең син иң олы бүләге. Тузмасын ул мәхәббәтнең яшьлек кигән күлмәге. Котлы булсын туган көнең, бездән теләк кабул ит. Минем белән икәү бергә 100 яшеңә кадәр җит. Бүген безнең өчен зур бәйрәм. Безнең иң яраткан, иң кадерле кешебез, әниебезгә 55 яшь тула. Кадерле әниебез, без сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә матур итеп яшәгез. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең, барысы өчен рәхмәт. Рәхмәт сиңа, газизыбыз. Яраткан, кадерле әбекәебез, туган көн бик зур шатлык, күңелең бүген җырласын. Бу көнне барлык шуклык, бу бәйрәм синең өчен. Теләсә нәрсә эшләсин, шатлан да, йылмай, җырла. Бездән дә монда ярдәм бит, өлгерергә бирдек вәгъдә. Котларга да онытмабыз, тазалык, бәхет теләп. Без сине нык яратабыз, кил, үбәбез кочаклап. Хөрмәтле Гөлия Идрисовна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Күк йөзендә йылдыз туган, син килгәндә җиһанга, тагын бер яшь картайдың дип әйтсәләр һич ышанма. Туган көнең, язмыш язган бүләгең, көтсен шатлык куанычлар, артып торсын кирәгең. Туган көнең, язмыш язган бүләгең, көтсен
yazmış yazgan bülegen, kütsün şatlık kuvvanışlar, artıp dursun kiregen. Tuğan günün, yazmış yazgan bülegen, kütsün şatlık kuvvanışlar, artıp dursun kiregen. Жәл түгел ул, киләчәге ак булсын. Рәхмәт үтәреш тәсе сине һәр вакыт саклап торсын. Туган günün, язмыш язган бүләгең, көтсен шатлык куанышлар, артып